Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен біз Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Мастяк авылында туып үскән Батыр ир-ат Хабиев Ринат Наил улы каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Илнара Ринатовна, әтисе Наил Рашидович, әнисе Гөлмәрьям Фәйимовна, сеңлесе Алсу, кайнатасы Ринат Абдулхакович, кайнанасы Гөлнара Шәүкәтовна, әби бабалары Зәйтүнә Хасановна һәм Фәхим Зарифович, София Яхьевна һәм Шәүкәт Захидуллович, Хабиевлар, Иксановлар, Ямалетдиновлар, Иске Мастяк, Ульяновск шәһәреннән килгән бар теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Барча ата-ана өчен дә үз баласыннан да якынрак, татлырак, әйбәтрәк бала юктыр билгеле. Менә без дә Наил белән 30 ел элек нәселебез дәвамы улыбызның күкрәгебезгә кыстык. Әтисенең горурлыгы, минем өметем, әби бабаларының сөенече булып, улыбыз көн артыннан көн узып улыгаеп җитте. Үзеннән соң туган сеңлесе өчен беренче ярдәмчесе, саклаучысы һәм яклаучысына әйләнде. Аралары зур булса да, алар һәрвакыт бер-берсе өчен бик кадерле кешеләр булып яши алдылар. Укып бетереп, улыбыз бик тиз үз алдына яши башлады. Хезмәт куеп, юлларында акыллы кыз, сөекле киленебезне очратып, гаиләсендә кырды. Аллага шөкер, бер генә дә йөзебезгә кызыллык китермәгән балабыз бүгенге көндә гаиләсенең дә чын башлыгы булып яшәп килә. Сыкланабыз да, гырланабыз да аның белән. Үзебездән читтә яшәсәләр дә, һәр вакыт мөмкинлек тапкан сайын кунакка кайтып, безгә гел ярдәм итеп торалар. Кадерле, татлы балабыз. Ихластан сине яшьлек таңында килгән матур юбилеең белән котлыйбыз. Алга таба сиңа, улым, исәнлек, уңышлар телибез. Һәр вакыт кешелекле бул, башкаларны үзеңнән түбән күрмә. Уйларың гел яхшылыкта булсын. Яшь, матур чагыңның кадерен бел. Һәр көнне сагынып искә алырлык булсын. Моңа хәтле улым, йөзебезгә кызыллык китермәдең. Алга таба да без мин булдырам дип яшә. Ярдәм, киңәш кирәк вакытта без һәр вакыт янәшәңдә. Улым, безнең алда әле зур ирләр, эшләнәсе эшләр, үтәсе юллар күп. Без аларны бергә башкарып чыгарбыз. Без сиңа ышанабыз, сине яратабыз, улым. Авырлыклар каршында бер кайчан югалып калма. Ходай һәм без синең янәшәңдә. Батыр улым инде үсеп җитеп, гаиләсендә кырып өлгерде. Менә бүген 30 яшьлек дигән юбилеен бәйрәм иттерде. Улым, улым, син дә үсеп җиттең. Миңа һаман бала булсаң да, инде үзең тормыш юлларыннан ныклы адым белән барсаң да. Мин кайгырмыйм синең киләчәккә, чын ирләрчә һәрбер теләгең. Син дәвамы минем гомеремнең, картлыгыма ныклы терәгем. Раббым Аллам, тәүбә тәүфиклар бир, дошманнардан сакла баламны. Иман нуры булсын күңелеңдә, һич күрмәсен авыр яраны. Улым, улым, минем дугаларым юлдаш булсын гомер юлыңда. Чыланмыйча йөз син язмышыңның, диңгезеңнең салкын суында. Шын ир булып яшә дөньяларда, тирән эзләр калсын юлыңда. Егет улы тормыш арбасының дилбегәсе булсын кулыңда. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур юбилеең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрендә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң нык таянычың булсын. Мин җир шарында иң бәхетледер, чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син бар акыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Мин сине бик тә яратам. Бердән берем дисәм, аз да булыр. Җир шарында син бит бер генә. Яратамын сине, Ринат җаным. Тигез гомер язсын яшәргә. Тормыш юлыбыз гел туры булсын. Киртәләр безне гел читләп узсын. Хыянәт җиле безгә тимәсен. Сөю гөлебез бер дә сүнмәсен. Хөрмәтле Ринат Наилевич, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Ömürler bit isken jiller kebek,
Işıp gitip gözüden yoğallar. Suyuk hisi gene jırmını bulup turmuş yımgağına uğrallar. Yaşigeli jırlı gümürlerde aşık janda kusur balkışlar. Yaşigeli seyip seyilip güne ukenmeslik bulsun yazmışlar. Ötken gümür geri qaytmay bitur. Yaşik eli jırlap tuyganışır. Jırlık eli matur müngünar sebep soңғы sulışlarga qalganışır. Yaşik eli jırlı gümürlerde aşık janda tusun balkışlar. Yaşik eli seyip seyilip güne ukenmeslik bulsun yazmışlar. Jırlap sütik gümür yımgaqları birilse de bizige ul kısıkar. Yaşik eli jırlı mıngılı ite ütmesinle gümür hiç yokar. Yaşik eli jırlı gümürlerde aşık janda tusun balkışlar. Yaşik eli seyip seyilip güne ukenmeslik bulsun yazmışlar. Yaşik eli seyip seyilip güne ukenmeslik bulsun yazmışlar.